Исәнмесез, мөхтәрәм милләттәшләр. Кабат ял көннәре җитте. Бүгенге тапшыруны башлыйбыз. Студияда мин Галия Гимаддинова. Беренче сәламебез Саратов өлкәсе Ртищево шәһәренә аша. Бүген үзенең матур туган көнен милләттәшебез Зур Ширклей авылында туып үскән Юсупова Мөнирә Рашитовна каршылый. Аны әлеге гомер бәйрәме белән әнисе Рәйсә Ризвановна, әтисе Рәшит Мутагуллович, энесе Лөкман, хатыны Алисә, племянницалары Мадина, Мәрьям чын йөрәктән котлыйлар. Бүген безнең йөрәгебез парәсе, алтындай кадерле кызыбыз, апабыз туган көнен билгеләп үтә. Ул безнең бик сабыр, тыйнак, кадерледән кадерле. Туганлык хисен нык кадерләп яшәүче, ата-ана хакын хаклаучы бала. Бүгенге көндә бездән еракларда яшәсә дә, ул гел хәл белешеп, кунакка кайтып, хәленнән килгән кадәр ярдәм итеп тора. Тормыш иптәше Ринат белән гаилә кырыларына да быел инде 20 ел була. Алар икәү бергә бар авырлыклар аша узып, иңне иңгә куеп яшиләр. Гомерегез сезнең балакайларыбыз тигез узсын. Безне сөендереп, һәр вакытта да шулай матур яшәгез. Кызыбыз тугаш, истә бүгенгедәй, нык шатландык гаиләдә. Бар шәшкәдән гүзәл иде, бар янтык тирә-юньдә. Үскән саен ул үзенең күңеле белән яулады. Бу дөньяның матурлыгын балабыз бик тиз аңлады. Алда да син кадерлебез, нурга күмелеп яшә. Сөйгән ирең, якыннарың булсын һәршәм янәшә. Я бер Алла, балабызны сакла бәла-казадан. Сиңа бәхетләр сорыйбыз, бары тик бер Алладан. Шатлыкларың артып торсын, иртә таңнан төнгәчә. Хыялларың ашсын иде, ни бары теләгәнчә. Кадерле Мөнирә Рәшитовна, әти-әниегез һәм энегез гаиләсе белән юллаган теләкләр фәрештәләр аминына туры килеп тормышка ашсын. Ә инде Нияз Җәлалов башкаруындагы җыр бәйрәмегезне бизәсен. Şüler sirek bulmasa da Sağına şul küngeli yoksuna Yakın aytıp yırak varalarını Kaytıp girdim tuğan yırtıma Yanlarımda etkeyen keyim var Canlarıma bəxit urala Qaytuların indirə xəti bitu Ketər kişilərini bulğanda Qaytuların indirə xəti bitu Ketər kişilərini bulğanda Digen şehri alamel Üzümneki deyip arsında Manda bitmini kunakına tügel Etkeyen key işen şağında Yanlarımda etkeyen keyim var Canlarıma bəxit urala Qaytuların indirə xəti bitu Ketər kişilərini bulğanda Qaytuların indirə xəti bitu
Tugan yurtum, tugan nigizim şu. Ey kadirli nurlu sikimli, bülmelerde elde mini izlep, bala şağım yeri şikilli. Yanlarında etkeyen keyim var, canlarıma bəxi durala. Qaytuların indire xatbitu, keter kişilerin bulganda. Qaytuların indire xatbitu, keter kişilerin bulganda. Keter kişilerin bulganda. Keter kişilerin bulganda. Мөнирә Рәшитовна Юсупова әле дә безне карый торгандыр дип өметләнәбез. Чөнки алдагы хатыбыз кабат аның өчен. Бу юлы сеңеле Минзилә, кияве Хамид, балалары Расим һәм Ислам аны җылы теләкләргә урап аласылары килә. Бу дөньяда безнең өчен иң якты күңелле, сабыр йөрәкле, сөекле Мөнирә апабыз. Исәнлек, саулык сорыйбыз Худайдан сиңа бу көн. Саулыктан Худай айырмый, тормышың булсын бөтен. Кайгыда да, шатлыкта да ярдәмең зур безгә апабыз. Рәхмәт әйтеп, матур җырга бүген сине тигләп калабыз. Котлы булсын, гүзәл булсын барча туган көннәрең. Бәйрәмсез дә шат яшә, нурлы булсын өйләрең. Йомшак күңелле апабыз, җылы сүзләрең, акыллы киңәшләрең, һәр вакыт ярдәмгә әзер булуың өчен зур рәхмәт сиңа. Без сине барыбыз да бик яратабыз. Без көйләгән хөрмәт бишегендә, тибрәлгәндә сайрар асыл кыш. Син бәхетле, син сөекле, син кадерле дип апабыз. Сынауларга бирешмичә яшә. Ташламасын Аллам рәхмәте. Рухың көчле, гомерең озын булсын, язсын тигезләрнең бәхете. Кадерле Мөнирә Рәшитовна, һәр вакытта да шулай якын кешеләрегез, туган кардәшләрегез тарафыннан хөрмәт сүзләре ишетеп яшәгез. Матур, сөекле һәм бәхетле булыгыз. Ә хәзер якыннарыгызның музыкаль бүләген тыңларга чакырабыз. Бәхетле булыгыз. Кешегә гомерҙәр бирелә, мең түгел, бары тик бер генә. Ҡулымдан төшөрмәм мин һине, йәнкәйем төшөрмәм мәңгегә. Мин һине ташламам мәңгегә.
tünüm hinde min Şatlıkta kaygıla gel ortak Yürekler mengige beylengen Mühabbet mengilik tabışkan Min hine taşlamam mengige Şu esir yanmışta kullanma Taşlamam bir kasam bir kayda bir kimge Ey hovay izemlik bir hin bölge Taşlamam bir kasam bir kayda bir kimge Ey hovay izemlik bir hin bölge Bir galamda min hine taşlamam mengige